Казансу буйлап вдохновение елга трамвайы йөри башлады. Беренче сәяхәттә безнең хәбәрчеләребездә булып кайтты. Хәзер елга трамвайына утырып, елга киңлегеннән шәһәр матурлыгы белән сыкланырга теләүчеләр шактый. Это людям всегда интересно, по-моему, прокатиться на реке, посмотреть. В городе одно ты ходишь, впечатление, с реки другое. 40 минутлык сәяхәт Казан гаилә үзәге янында башлана һәм тамамлана. Экскурсовод Казан шәһәре турында тарихи һәм кызыклы мизгелләр белән таныштыра. По правому борту от нас на глади реки Казанки это памятник такой в виде бело-серой усеченной пирамиды. Теплоходка 50 кеше сыя. Елга трамвайының тышкы кыяфәте игътибарны аеруча җәлеп итә. Ачык палуба салон түбә астына урнаштырылган. Бортта куркынычсызлык техникасы каткый. Һәр пассажирга коткару камзулы, бәдрәфханә һәм кичкенә генә барда каралган. Такую жару, конечно, путешествовать интереснее по воде, чем просто в автобусе ехать по городу. Проект Башкала мэриясе ярдәме белән тормышка ашырылды. Барлык пассажирлар да иминиятләштерелгән. Теплоходка лицензия да каралган. Ранее такие прогулки именно. Элегрәк Казан үзәгендә нәкъ шундый сәфәрләр причал булмау сәбәпле үткәрелми иде. Елга трамвайында теләге булган барлык кешеләр дә 1 октябрьгә кадәр йөри ала. Теплоход көн саен иртәнге 11дә йөри башлый. Пассажирлар шәһәрнең төнге утлары белән дә хозурлана ала. Динә Нәҗметдинова, Александр Шмагин, Альберт Фәсхиев, Татарстан яңалыклары.